Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән э, без э, шушы яңа елларыбызга килеп кердек. Һиҗри буенча 1442 елга. Һәм инде без моның турында сөйләшеп киткән идек сезнең белән, шулай бит һиҗрәт нәрсә турында нәрсә икәнен. Инде бүген иншаллаһ сөйләшеп китербез Мөхәррәм ае турында әзрәк һәм дә ки Гашура көннәре турында. Ни өчен дигәндә, Мөхәррәм, Мөхәррәм аеның унынчы көне, ул безнең туры килә шушы Гашура дигән көнгә. Гашура дигән сүз ул ун дигән сүз, унынчы. Димәк, моннан исеменнән үк инде аңлашылып тора, шушы Мөхәррәм аеның унынчы көне дип аңлатыла. Ун мәгънәсендә, гашара, ун. Мөхтәрәм кардәшләр, гарәп календаренда бик кызык атналар исеме. Атналар исеме бар, ике генә атна исеменең исеме бар. Гарәпләрдә. Ул җомганыкы һәм шимбәнеке. Калганнарының исемнәре юк. Алар 1, 2, 3, 4, 5, 6 шулай итеп, шулай итеп билгеләнә. Бишкә кадәр бара инде. Яумул әхәд, ягъни беренче көн, ул була якшәмбе. Яумул иснәйн ул була икенче көн, дүшәмбе. Менә шулай бара. Пәнҗешәмбе көн инде әл-хамис дип атала. Бишенче көн дип атала. Җомга белән шимбәнең генә исеме бар. Җомга һәм сәбт. Җомга һәм сәбт. Шушы ике исем генә. Менә шундый кызык, мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә ятларга бик җиңел. Атна исемнәрен гарәп теле буенча. Һәм инде артык баш катырасы юк. Монда да шулай бит, Мөхәррәмнең унынчы көне ничек аталганы турында шулай бит инде. Ничек атала? Ун дип атала. Шулай бит инде, Гашура дип атала, унынчы көн дип атала. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, Инде әйткәнебезчә, шушы Мөхәррәм ае безнең шулай ук бик бәрәкәтле айларның берсе булып санала һәм шушы тыелган хәрам айлар исәбенә керә дип әйттек без. Мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче булып шушы Мөхәррәм ае ел башы дидек. Димәк, без инде ел башында билгеле бер планнар корырга кирәк безгә, билгеле бер нәтиҗәләр ясарга кирәк. Ул булмаса, алга үсеш булмый. Нинди планнар, нинди нәтиҗәләр? Әлбәттә, иң беренче чиратта, дөньяви түгел, ә рухи. Мәсәлән, мин теге елны, әйтик, гарәпчә укый белми идем. Быел өйрәнергә тиеш. Үзеңә план куясың, шулай бит. Яки мин былтыр менә шушындый-шушындый гөнаһларны кылган идем. Хәзер син үзеңә шушы гына куясың максат, бу гөнаһларны кылмаска, үзеңне үзгәртергә. Мәсәлән, Мин көненә сүгенәм 20 тапкыр. Димәк, сүгенергә кирәк, ну, хотя бы 10 тапкыр гына шулай бит инде. Инде, э, я булмаса, мин сүгенәм урысча, ну, тырышырга кирәк татарча. Шулай бит инде. Э, һич югында татарча сөйләшеп йөрермен, өйрәнермен дип инде. Кеше дә аңламас, әйбәт булыр. Бәлки әле теге э, елмаеп сүгенсәң, мактый дип тә уйлар. Шулай. Ягъни син үзеңә инде билгеле бер планнар куерга тиешсең рухи яктан, үсеш, үсеш өчен. Чөнки Гомәр радыяллаһу ганһу болай дигән, Үзегезгә хисап бирегез, дигән, Хасибу анфусакум, үзегезгә хисап бирегез, каблә ән тухасабу, сезгә хисап биргәнче. Аллаһы Тәгалә янына барганчы ук син үзеңә бәя бирергә белергә тиеш. Мин кем? Үзеңә бәя бир син. Мин кем соң? Кайбер кеше үзенә бәя бирә белми, адекват. Кайбер кеше әйтә, мин ди изге кеше, ди, мин яхшы кеше, ди. Но син күренеп торасың җүнле кеше түгел икәнең. Шулай бит инде. А, мин дә күрәм. Мин дә күрәм синең җүнле кеше түгел икәнеңне. Син үзең күрергә тиеш аны, шулай бит. Син үзеңнең начар кеше икәнен күреп торасың бит. Менә бу, бу, бу гөнаһларың бар синең. Шуңа күрә үз үзеңә син рациональ рәвештә шулай бит инде адекват бәя бирә белергә тиешсең. Кем мин? Мин нәрсә эшлим яки нәрсә эшләмим, шулай бит. Нинди гөнаһларым бар минем дип. Э, Гомәр радыяллаһу анһу шуңа күрә әйтә, үзегезгә хисап бирегез дип. Әзрәк кенә шулай бит билгеле булсын үзегезнең кем икәнегез. Һәм э, шулай ук ул әйтә, дәвам итеп, гамәлләрегезне үлчәгез ди. Гамәлләрегезне үлчәгез, э, кылган гамәлләрегезне. Син гомумән нинди гамәл кылдың син? Ул гамәлең синең изгеме, яхшымы, кечкенәме, зурмы, шулай бит. Кеше бик зур гамәл кылырга сәләтле. Әмма син кыласыңмы ул зур гамәлләрне? Һәм кыла аласыңмы ул зур гамәлләрне? Кеше сәләтле. Кешенең бик зур кодрәте, бик зур көче бар. Әгәр дә ул теләсә, бик зур гамәлләр кыла ала, бик зур корбан эшли ала ул. Бик кешегә бик күп файда китерә ала ул. Аның вакыты да бар, әгәр теләсә. Менә шуңа күрә син үзеңнең шушы гамәлләреңне шулай ук үлчәп кара, ди Гомәр радыяллаһу ганһу әйтә, ул гамәлләреңне үлчәгәнче, ди. Ул гамәлләрне кеше үлчәгәнче син үзең, мәсәлән, әгәр дә син җыясың икән бәрәңге, Базарга шушы бәрәңгене сатырга алып барганчы, син үзең карап чык, ул бәрәңгеләр арасында черекләре юкмы? Ни өчен? Чөнки алып баргач, сатучы күрсә, шулай бит, һәм бөтен кеше алдында әйтсә, бу черек бәрәңгеңне алмый дип, синнән беркем килеп алмаячак аны. Ә инде кире кайтарып бирсә, шулай, монда инде бөтенләй трагедия була. Моны, мөхтәрәм кардәшләр, берсендә шулай кызык булды, 90 нчы еллар инде ул. Карап торам, бер кеше, бер кеше карбыз сата урамда инде. Наверх или вниз? Или вверх, или вниз. Бер кеше карбыз сата, һәм икенче кеше аннан карбыз ала. Карбызны күп итеп ала. Багажнигын ачып куйган да машинасының, теге карбызны тии машинасына багажнигына тутырып. И бер кеше килде шул вакытта. Шушы карбыз сатучы янына килде дә, ярылган карбыз белән, эче ак тегенең. И сатучыга әйтә, менә ди, мин синнән алган идем ди, акчаны кире бир ди, бу карбыз ак ди. Кире китереп бирде. Багажникта тутырган теге кеше карбызларны кире чыгара башлады. Димәк, синең шушы карбызың ак икән, тегеләре дә ак шулай бит, каян гарантия ди. Тегесе әйдә кисеп карыйбыз ди. Аны бит бөтен карбызны кисеп алып булмый бит инде, шулай бит. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең гамәлләр дә шулай. Син аны үзең үлчәмәсәң, үзең карамасаң, сиңа аны кире кайтарырга мөмкиннәр. Шуңа күрә нәрсә ди? Дога кылганда намаздан соң безнең бар шундый дога. Вә лә тадриб биһа вуҗуһана. Шушы намазыбызны Аллаһ без сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән, шушы намазыбызны битебезгә ыргытма дип. Чөнки кыямәт көнендә синең укылган намазларың, әгәр дә алар ихлас булмаса, дөрес булмаса, терелеп, чүпрәк кебек җыелып, кешенең битен ыргыталар икән, үзеңгә булсын дип. Син Аллаһы Тәгаләгә бирмәкче буласың начар әйберне. Ихлассыз, болай гына эшләнгән әйберне, шулай бит. Мә ди, үзеңгә булсын дип кире кайтаралар безгә. Аллаһ Тәгалә ул теләсә нәрсәне кабул итми. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең гамәлләребезгә үзебез бәя бирә белергә кирәк икән. Инде имам Газали әйтә, әгәр дә Мөхәррәм аен гыйбадәттә үткәрсәң, Мөхәррәм аен, бу гыйбадәтнең бәрәкәте ел буена булырга мөмкин, ди. Ягъни, беренче аеңны ничек үткәрәсең, шулай бит. Шулай бара ел буена. Бу имам Газалинең сүзен урыслар ишетеп алганнар ахрысы. Ни өчен дигәндә, алар нәрсә ди? Как Новый год встретишь, так его и проведешь, диләр. Шулай бит урыслар әйтә. Значит, алар да имам Газалины укыган. Шулай бит, без генә түгел. Имам Газали да шулай ди, Мөхәррәм аен гыйбадәттә ничек үткәрәсең, ел буена аның бәрәкәте шушы җитә ди. Димәк, гыйбадәттә үткәрәсең икән Мөхәррәм аен, инде ел буе шушы аның бәрәкәте, гыйбадәт бәрәкәте булачак ди. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Рамазаннан кала иң хәерле ураза, ул Мөхәррәм ае уразасы ди. Мөхәррәм аенда тоткан ураза иң файдалысы, иң саваплысы Рамазаннан кала инде, әлбәттә. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Әбу Зәр радыяллаһу анһу сәхабәбез пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорый. И Расулаллаһ ди. Нинди төн яхшы төн ди һәм нинди ай яхшы ди, иң хәерлесе ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Төннәрнең иң яхшысы аның яртысы ди. Иң яхшы төн ул аның яртысы. Нинди яртысы? Димәк, төнлә торып намаз уку, тәһәҗҗүд намазы турында сүз бара. Төнлә яртысында торып намаз укысаң, тәһәҗҗүд намазын укысаң, димәк, бу инде иң яхшысы, иң хәерлесе, иң саваплысы була ди. Без ул вакытта әле ятмыйбыз да, шулай бит? Чөнки анда ТВ-3-дә унбердә кино башлана. Теге, За час до полуночи дигән анда ужастик була инде, шундый берәр кызык кино була, шулай бит. Шуңа как раз төннең уртасында инде, шулай бит. Как раз без шул кино караган чакка туры килә ул. Шуңа күрә без ул вакытта тору түгел, әле ятмыйбыз да. Шулай бит инде. Анда кино карыйсы бар, аны ычкындырмаска кирәк ул мөмкинчелекне. Үлгәч карап булмый шулай бит, кабердә телевизор күрсәтмиләр. Исән чакта карап калырга кирәк. Әмма инде мөселман кешесе, димәк, төн уртасында иң яхшысы нишли ди? Ул тәһәҗҗүд намазы укый ди. Төннең икенче яртысы була инде уртасыннан соң. Менә бу иң хәерле төн. Әгәр син шушы төнеңне гыйбадәттә үткәрәсең икән, тәһәҗҗүдкә торасың икән. Клубта түгел, урамда түгел, шулай бит анда телевизор карап түгел, анда нәрсәдер эшләп түгел, ә инде шушы гыйбадәттә үткәрсәң, ул төн иң хәерлесе ди. Шулай ук инде иң яхшы ай нинди ай, иң хәерле, бәрәкәтле ай ул Мөхәррәм ае ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Рамазаннан кала инде. Мөхәррәм ае иң бәрәкәтлесе, иң хәерлесе ди. Менә шуңа күрә бу Мөхәррәм аеның кадерен, бәрәкәтен шулай бит инде белеп, без аны гыйбадәттә үткәрергә тырышсак әйбәт булыр иде. Һәм шушы Мөхәррәм аеның иң зур гыйбадәте ул Гашура көне. Әйткәнебезчә, шулай бит, Мөхәррәм аеның унынчы көне. Бүген тугызы, иртәгә унынчы көне була. Алла бирса, әлхәмдүлилләһ, менә шулай матур гына туры килде. Җомга намазы инде Гашурадан ерак түгел һәм онытмаска әйбәт була, шулай бит. Иртәгә көнне инде шәт иншаллаһ онытмабыз дип уйлыйм. Иртәгә безнең шушы Гашура көне була. Бүген кояш баегач керә инде аның төне. Менә шулай итеп, бу бик тә бәрәкәтле көннәрнең берсе булып санала Гашура көннәре. Бу инде көнне ураза тотсаң, Гашура көнендә синең үткән гөнаһларың кичерелә. Бер ел. Бер ел кылган гөнаһларың синең кичерелә. Теге елдан бирле шулай бит. Нинди гөнаһлар турында сүз бара? Кечкенә гөнаһлар турында. Зур гөнаһлар бетми болай гына. Зур гөнаһларны, мәсәлән, тузан кунса киемгә, аны болай сыпырып черергә була, шулай бит. Но инде әгәр дә сыек булса, берәр нәҗес килеп ябышса һәм ул аның сеңгеп кипсә, аны юмыйча булмый киемне. Менә гөнаһның зурысы шулай. Ул инде безгә сеңгә ул. Аны тәүбә итмичә булмый. Тәүбә итеп, үкенеп Аллаһ Тәгаләдән сора. Ә инде бу вак гөнаһларны, без аның, алар бит вак, аларны санап тормыйча, болай гына сыпырып төшерергә була. Шушы, мәсәлән, Гашура көненең уразасын тотып, җомга намазлары укып һәм башка һәм башка шундый изге гамәлләрне кылып. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде Гашура көнен бер еллык гөнаһларны безнең бетерә икән. Ә Гарәфә көне Гашура көненнән зуррак. Гарәфә көне 2 еллык гөнаһларны бетерә. Элек кылган һәм киләчәктә кыласы. Менә ансы зуррак, Гарәфә көне. Моның инде дәрәҗәсе икенче төрле, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә Гашура кадерле, ләкин аның алдында Гарәфә безнең көне бар иде. Бу алның алдагы ае булды. Зөлхиҗҗә аенда булды Гарәфә көне. Шуңа күрә Зөлхиҗҗә аенда Гарәфә көне, Мөхәррәм аенда Гашура көне бар, шулай бит. Һәрбер айда Аллаһ Тәгалә ниндидер матур бер көн биргән безгә. Анда Рәҗәптә, Шәгъбәндә, шулай бит, әйткән дә юк, матур кичәләр бар. Менә бу кичәләрне, бу көннәрне белеп торсаң, әлбәттә инде, ул әйбәтрәк булыр иде. Менә хәзер бара, мөхтәрәм кардәшләр, Алиэкспресста распродажаны беләсезме соң әле, распродажа барганын? Ә? Менә беләсез шулай бит инде. Распродажа бара, теге миңа әйтергә куштылар, акча бирәбез диделәр. Шулай бит анда Галкин гына акча эшләп ята. Әзрәк хәзрәтләргә дә акча эшләргә кирәк бит инде. Распродажа бара. Күп кеше белә распродажа вакытын. Кибеттә, мәсәлән, булганда, Мегада аяк кием сатканнар 500 сумга, чират урамга кадәр. Чират урамга, урамда кешеләр иелешеп торалар, 500 сумга аяк кием алырга, шулай бит инде. Алар яланаяк түгел бит. Ләкин арзан ул. Алып калырга кирәк, шулай бит. Но алар бит яланаяк килмәгән. Безгә аяк кием кирәк дип. Әлхәмдүлилләһ, аяк киемнәр хәзер тишелгәнче кимибез. Ул элек кенә иде ул. Ләкин бөтенесе беләләр моның турында. Менә бу һәрбер айда да Аллаһ Тәгаләнең үзенең распродажасы бар. Мөхәррәм аенда да шулай бит бар распродажа. Приемные часы, приемные дни, шулай бит инде. Менә ул шушы Гашура көннәре булып тора. Шуңа күрә дә бу мөмкинчелекне файдаланып, мөхтәрәм кардәшләр, ураза тотып, гыйбадәттә үткәрергә тырышырга кирәк, иншаллаһ. Инде, иншаллаһ, русча да сөйләп китәрбез. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о дне Ашура. Ашура – это 10-й день месяца Мухаррам. Он так и переводится 10. Ашара. Как вообще этот праздник появился? Ну, вам известно, да? Но мы его повторим, чтобы у нас это прям ночью вот ты проснулся и все. Спрашивают тебя, Гашура, какой день, да? Как он появился? Ты сразу уже отвечаешь. Гашура появился, когда пророк, саллаллаху, приехал в Медину. Он приехал в Медину и заметил, что иудеи держат уразу в 10-й день месяца Мухаррам. Он спросил, почему вы это делаете. Он сказал, они сказали, что в этот месяц, в этот день Аллах Тагаля спас Мусу, алейхиссалям, от фараона и его народ соответственно. И поэтому, говорит, мы воздаем хвалу Аллаху и держим уразу в этот день за спасение. Соответственно, пророк, саллаллаху, сказал, мы, говорит, больше уважаем Мусу, алейхиссалям, чем вы. И действительно, мы, мусульмане, больше уважаем пророков, живших до нас, чем другие религии на самом деле. На самом деле это так, если присмотреться к историям там и так далее. Например, даже тот факт, что сами иудеи, например, они не признают Иса, алейхиссалям, вообще как пророка, не признают его. А христиане не признают пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, как пророка. Да, была такая историческая личность там и так далее. А мы, тем не менее, как бы признаем всех пророков. Ля нуфаррику бейна ахадин минхум. Мы не делаем различий между ними, между этими пророками. Мы всех их признаем как пророков и уважаем. Поэтому пророк صلى الله сказал: мы, говорит, тоже уважаем Мусу, عليه السلام, больше вас, достойнее даже, чем праздновать этот день, чем вы. И сказал своим сподвижникам, сахабам, мусульманам, чтобы тоже держали уразу в этот день. Но, чтобы отличаться от иудеев, надо держать 2 дня. Потому что мусульмане во всем старались отличаться от иудеев. И не только от иудеев, а и от других народов. А вообще даже вот, например, в одежде. Например, если вы обратите внимание на одежду мусульман, она не просто так появилась. Например, язычники чалму навязывали на голую голову. Пророк صلى الله сказал: а вы, говорит, надевайте под чалмой тюбетейку, чтобы отличаться от язычников. Вот так появилась тюбетейка, потом чалма. Например, индусы до сих пор, они просто наматывают на голову в этот чалму, так скажем. Потом одежда. Чапан у нас не имеет пояса снаружи. Он сказал отличаться от других, и пояс поэтому на чапане у нас нет. Пояс у нас внутри. Потом, очень интересно, у мусульман, мусульманам говорили, была же одежда, то есть обувь, сандалии были, да, сандалии. И вот эти сандалии, они одевались либо с носками, либо без. Раньше. Пророк صلى الله сказал: отличайтесь, говорит, от неверных и одевайте сандалии с носками. Поэтому сандалии с носками – это нормально в исламе. Обычно все смеются, да, что это не модно там и так далее, и так далее. У нас это модно. У нас это модно, то есть это нормально. А также у нас вот брюки. Брюки, как вот у нас эти появились, да? Пророк صلى الله сказал одевать широкие брюки, чтобы вот этот вот низ, так скажем, да, он был ниже. Это ходить удобно, как говорится, и в общем удобно для мужчин, так скажем, да? Ничто не стесняет, и намаз читать тоже удобно. Вот вся эта одежда у нас мусульманская, она вообще, во-первых, она очень здоровая, очень она приятная. Сейчас вот ходят ребята, им по 40-45 лет, ребята они себя называют, да? Хотя 40-45 лет по исламу это старик. Они называют себя ребята, они, ну, немножко такие пузатенькие ребята, да? Одевают футболку. Футболка у нас короткая же, поэтому у них низ пуза всегда виден, естественно, да? Потому что эта футболка, она для очень тонких ребят. Не для 45-летних ребят, так скажем, да? Низ пуза видно, конечно. Когда намаз начинают читать, у них сзади, конечно же, все открывается, да? Брюки, естественно, облегающие. Там все видно, вены даже видны. Аорта там, да, все видно в этих ногах. Там все стеснено в нужном месте, так скажем, да, все зажато, поэтому ходить неудобно. Намаз начинаешь читать, прорезь сзади начинает, да, видно. Это не мусульманская одежда. Пророк صلى الله сказал: отличайтесь, отличайтесь от неверующих. Вот такие вещи не одевайте, он сказал. Поэтому даже в одежде мы стараемся отличаться, не говоря уже о праздниках. Поэтому мы держим уразу не только в 10-й день, а держим уразу и в 9-й день. Либо 10-й, 11-й, либо 9-й, 10-й, 11-й тоже можно 3 дня подряд. Отдельно держать тоже можно, но это مكروه. مكروه تنزيها. То есть не саму уразу держать مكروه, а таким образом держать مكروه. Сама ураза, естественно, это сунна, это полезно. Но говорили, даже есть риваяты, что пророк, صلى الله, держал уразу в день Ашура еще в Мекке. Такие варианты, такие хадисы тоже есть. Поэтому Ашура праздновалась. Вообще арабы, у них же, это же язычники, у них не было своих праздников. И они часто поэтому праздновали праздники иудеев либо христиан. Вот такие у них были тоже заимствования. День Ашура, по некоторым преданиям, в этот день было принято توبة Адама, عليه السلام. Потому что Адам, عليه السلام, согрешил, потом покаялся. И вот покаяние Адама, عليه السلام, было принято в этот день. Нух, عليه السلام, спасся от потопа тоже в этот день. Муса, عليه السلام, спасся от фараона со своим народом в этот день. Небеса, земля, Гарш, Курси – это трон Аллаха, да? Ангелы и даже сам Адам, алейхиссалям, говорят, был создан в этот день. Насколько это правда, конечно же, мы проверить не сможем, но такие риваяты есть. Поэтому этот день такой он интересный и богат на события. Соответственно, Гашура – это день, если мы посмотрим, да, на эти вещи, это как бы день спасения. День спасения верующих от притеснителей. Вот это очень сам по себе факт вот такой. И мы должны понимать, делая вывод из всего этого, что верующий человек, полагающийся на Аллаха, живущий по исламу, он всегда спасется. Он всегда спасется. Это гарантия Аллаха. И мы должны в это верить и никогда не отчаиваться и не предавать религию. Выход из любой сложной ситуации есть один только. Это религиозный выход. Это выход тот, который нам сказал Аллах Субханаху Ва Тааля. Также, дорогие друзья, в день Ашура, мы, как мы сказали, да, сунна у нас держать уразу. Сунну держать уразу в Ашура, она раньше была ваджиб, потом стала сунной. И в чем же прелесть этой уразы? День Ашура, один день уразы, из-за этого дня может проститься нам грехи за год прошлогодние. Прощаются маленькие грехи, небольшие. Не великие грехи, а прощаются маленькие грехи. Так вот, грехи за год, иншаллах, прощаются из-за одного дня уразы. Ну, в нашем случае из-за 2 дней уразы. Это хорошо? Это очень хорошо, дорогие друзья. Потому что по логике, если ты грешил год, ты должен делать только хорошие дела целый год. Но это мы не сможем, дорогие друзья. Поэтому Аллах Тааля дал нам такую возможность стирать грехи просто одним днем уразы. Это великая радость. Это великая радость, потому что самое страшное, что у нас есть, это грехи. Самое хорошее, что у нас есть, это благие дела. От грехов, когда человек избавляется, он должен радоваться, как маленький ребенок, какому-то подарку. Это самый большой для нас подарок, когда мы избавляемся от наших грехов. Следующее, дорогие друзья, есть такой хадис, что кто будет щедрым для своей семьи в день Ашура, то Аллах Тааля даст ему баракат в течение всего года будущего. Это очень интересно. Мы же все хотим, чтобы целый год у нас был баракатным, да? Чтобы дела удавались и так далее, и так далее. Как этого добиться? Просто один день, значит, в начале года, день Ашура, нужно быть щедрым для своей семьи. То есть, покупаешь шубу жене в начале года, да, и весь год у тебя будет хорошим, иншаллах. Как говорится, да, детям мороженое, бабе цветы, и весь год у тебя хороший. И весь год у тебя хороший. Но, естественно, нельзя пропустить вот этот день. Щедрым быть – это не значит какие-то дорогие подарки. Просто обособленный надо делать этот день. Что-то купи в этот день для своей семьи, куда-то сходите, что-то приготовьте, например, да? И, иншаллах, Аллах Тааля даст баракат. И вот Ибн Уяйна, рады Аллаху анху, говорит, мы, говорит, практиковали это в течение 50 или 60 лет. Вот этот хадис. Попробовали практиковать, говорит, каждый год делали какие-то щедрости для своей семьи. И, говорит, каждый год у нас был баракатный. И, говорит, мы всегда находили, что у нас год баракатный. Они практиковали, они попробовали это сделать. Хочется же еще не просто там поверить, да, а на деле. Мы, говорит, практиковали это в течение 50 или 60 лет, и кроме бараката, говорит, мы ничего не видели. Дорогие друзья, есть такая история, которую я даже вот в группу отправил. Был один бедный человек в Египте. Он в день Ашура пошел на утренний намаз. Он был очень бедным, у него ничего не было, кроме одежды на нем. И когда он прочитал утренний намаз, одна женщина подошла к нему и говорит: я, говорит, очень бедная, дай мне что-нибудь. Он сказал: у меня, говорит, нет ничего, кроме моей одежды на мне. Но я, говорит, тебе ее дам. Он пошел к себе домой, она вслед за ним. Он зашел домой, снял с себя одежду и отдал. И отдал этой женщине. И вот она сказала, пусть Аллах Тагаля оденет тебя в раю за то, что ты сделал мне это благое дело. Он последний отдал. Последнюю одежду. Все. Дальше даже он на улицу выйти не может. И в эту ночь он заснул. И ему приснилась девушка. Мне сегодня ночью тоже приснилась девушка. Но не эта девушка. Ему приснилась девушка хур кызы, гурия. У нее в руках было яблоко. Она разделила это яблоко, и внутри там было райское одеяние, райская одежда. И он спросил, ты кто, говорит. Я, говорит, твоя жена Гашура. То есть вот это, да, Мухаррам. И это, говорит, твоя одежда в раю. И тогда он очень обрадовался, проснулся, и он почувствовал запах рая. Вот иногда, не знаю, вы чувствуете или нет, иногда бывают такие приятные запахи, какие-то ароматы в воздухе. Ничего не пахнет вроде бы, да? Но иногда бывают неприятные запахи. То есть я вот, например, сам таких запахов не чувствую, обычных этих. Ну там, от духов там и так далее, и другие тоже, поэтому главное без звука. Воздух можете выпустить рядом? Я этого не почувствую. Главное без звука делайте. И вот иногда, это я называю запахом, но бывает такое чувство, что какой-то вот приятный что-то идет откуда-то, да? Ты вдыхаешь, и такое чувство приятное. Это от детей вот бывает так, от новорожденных, это у них запах рая есть. А иногда плохой запах идет. Я раньше называл это от проблемных людей плохой запах. Вот когда человек приходит и чувствуешь плохой запах от человека, это проблемный человек, я называю его. Потом я понял, это шайтан. Потому что шайтан гарью пахнет. Ну, то есть неприятно пахнет шайтан. Серый пахнет. Вот. Таким образом, то есть он почувствовал запах, аромат. И он взмолился Аллаху и сказал, о Аллах, если, говорит, действительно это моя жена и это моя одежда в раю, сделай так, говорит, чтобы я ушел сегодня из жизни и оказался там, в раю. Одежды нет, ничего нет, зачем жить уже, правильно? Да? Голый же не будешь жить. Уже все. Он взмолился, и Аллах Тагаля принял его дуа, и он скончался в эту ночь. Вот таким образом, дорогие друзья, это, конечно, история, она далека для неверующего человека. Потому что неверующий человек, он хочет что увидеть? Что он отдал одежду, ночью ему приснилось, что где-то закопаны сокровища, да, Джека Воробья, он пошел, выкопал там целый сундук золота. И он говорит, о Аллах, это еврейская история уже. О Аллах, спасибо тебе, я одежду отдал, получил целый сундук золота. Если бы еврей рассказывал, эта история была бы такая. Но если рассказывает мусульманин, эта история такая, что этот человек попадает в рай. Это большая награда. То, что он не жил дальше, это не страшно, если он попал в рай. Поэтому поймите эту историю правильно, дорогие друзья. И не бойтесь отдавать последнее. Там потом скажете, а вдруг отдам и умру, да, как этот бедолага. Нет, рай, он дороже прожитых в этой жизни тысячи-тысячи лет. Также, дорогие друзья, есть такое предание, что в день Гашура Аллах Тагаля любую воду делает земзем. То есть любая вода становится земзем в день Гашура. Поэтому в день Гашура принято мыться, купаться. И человек исцеляется от болезней благодаря вот этому. Когда он в день Гашура делает вот это. Купается, то есть моется водой. Потому что любая вода в любом источнике, она становится земземом. То есть такой вот благословенной водой. Есть такой риваят. Испытаем, попробуем. Дорогие друзья, альхамдулилля, сейчас тепло. Можем даже купаться в каких-то водоемах, не просто из крана, да, и так далее. Есть такая возможность, альхамдулилля. Поэтому испытаем, попробуем. Иншаллах. Иншаллах, этот баракат от Аллаха субханаху ва тааля. Вот таким образом, дорогие друзья, такие благословенные дни у нас. Сегодня, завтра, послезавтра. Поэтому, пока есть возможность, действительно, лучше не пропускать. Это один день в году. Потом ты его уже никак не наберешь, никак не догонишь. Поэтому не пропустите, дорогие друзья. И альхамдулилля, вот милость Аллаха, да, что попадает это в этом году на пятницу и субботу. Субботу уже выходной у многих людей. Поэтому спокойно, рәхәтләнеп можно держать уразу, с семьей побыть, как говорится, да, там, с женой там за шубой пойти спокойно можно. Уже суббота у тебя выходной, у тебя оправданий нет уже. И да, так на работе прошел бы весь день, и ты хорошие дела, например, уже не смог бы сделать. Альхамдулилля. Аллах Тагаля дает столько бараката в последние годы, и вот чувствуется, просто идет валом баракат. И гаид попадает на джумга там и так далее. И хорошая погода, хорошие дни. Вот почему-то в последние годы Аллах Тагаля очень баракатные дает в плане поклонения. Это пандемия еще, да, 2 месяца намаз читали дома, там уразу держали 2 месяца подряд, альхамдулилля. Не держали? Да? Пандемия была, это все баракат идет от Аллаха Субханаху Ва Тааля, поэтому надо воспользоваться вот этой возможностью. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.